Саумысыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле җыр моңга, иҗатка гашыйк кардәшләребез. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Сезгә яхшы кәефләр теләп, эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Гөлсирин Камалиева 47 яшь, Мирас исемле 44-нче балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Җырлый, бии, рәсем ясарга ярата. Гөлсирин ханым, исәнмесез? Исәнмесез? Ничек кәефләрегез? Әйбәт, рәхмәт. Инде гадәттә без тапшыруыбызны кунак үзе белән тулырак таныштырудан башлыйбыз. Мин Татарстанның Үзәк районнарының берсе, Аксубай районы, Яңа Ибрай авылында туып үскәнмен. Без гаиләдә 5 бала үстек. Әти-әниебез безгә төпле, матур, тәртипле эшчән гадәтләр иңдерде. Бишебез дә исән сау, Аллага шөкер. Барыбыз да җырга моңга, уен көлкегә бик ия. Бүгенге көндә инде Түбән Камада яшисез, инде ничә ел әлеге шәһәрдә? Түбән Камада 1993 елдан бері яшим. 11-нче сыйныфны бетергәч, Чистай педагогия училищесына киткән идем. Шуны 93 елда тәмамлап, бер белмәгән, бер күрмәгән, бер дә ишетеп кенә белгән Түбән Камага килеп урнаштым. Менә шул вакыттан бирле монда 28 ел. Яшьлек каласы дип атыйлар иде ул елларда, ошмасам әйме, сезне дә җәлеп иткән инде әлеге шәһәр. Һәм нинди һөнәр сайладыгыз? Мин тәрбияче һөнәр сайладым. Һәм бүгенге көнгә кадәр дә эшлисез. Әйе, 44-нче балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Ни өченнәк менә тәрбияче һөнәрен сайладыгыз? Мин үзем балалар бакчасына йөргән вакыттан ук үземнең тәрбияче апаларыма бик кызыга идем. Тәрбияче булырга хыяллана идем. Һәм шул менә насыйп булды үземә тәрбияче булырга. Мәктәптә укыган вакытта үскәч кем буласың дип әйтелгән рефератларга Һәр вакыт шулай яза идегез. Һәр вакыт тәрбияче булам дип яза идем. Менә 28 ел балалар белән. Туры килгән, сезнең гадәттә балачакта бөтен кеше нәрсә генә язмый, космонавт дип тә яза, самолет летчиге дип тә язалар. Сезнеке туры килгән, Гел тәрбияче дип яздым. Бер дә алыштырмадым. Һәм инде тапшыруыбызда һәр килгән кунагыбыз сәләтен күрсәтә. Бүген сез безне нинди сәләтегез белән таныштырачаксыз? Мин җырларга яратам бик. Мин хәзер сезгә татар халык җыры Зөләйханы җырлап күрсәтермен. Әйдәгез, рәхим итегез. Ай югары, ай югары, айга менәсем килә. Айга менеп түбән карап, сине күрәсем килә. Айга менеп түбән карап, сине күрәсем килә. Кызарып кояш чыкканда, нурлар төшә түтәлгә. Күзем төшсә, күңелем төшмәй, синнән башка бүтәнгә. Күзем төшсә, күңелем төшмәй, синнән башка бүтәнгә. Афәрин, рәхмәт бик зур. Татар халык җыры Зөләйха иде, әйме? Үзегез менә ничә яшьтән бирле җырлыйсыз? Мин үзем
Кичкенеден жырлыйм. Безнең әти тальян гармунда уйный. Анардан да күчкәндер инде миңа җыр. Әни матур иттереп җырлый иде. Әни миндә хәзер минем мәрхүм, аның җырлаган моңлы тавышы әлдә колакта. Без әтинең эштән кайтканын көтеп тора идек. Ул безне өйнең уртасына бастырып, матур иттереп җырларга әйтә иде. Әйдәгез әле, кызым, җырлагыз әле. Әле күрше кызлары да керә иде. Хәзер кем матур җырлый, шуңа акча бирәм дия иде. Ул безгә шулай һәр көнне диярлек кисәсеннән акча чыгарып бирә иде. Без шуңа шатлана җырлый идек. Менә шулай ничә яшьтән икәнемне белмим, бәләкәй идек. Үзегезне хәтерләгәннән бирле димәк. Димәк, сезнең өйегездә көн саен концертлар булган икән. Әле концерт өчен акча да бирәләр иде. Акча да эшлидек, рәхәт иде. Менә үзегезнең җырларга яратуыгызны ничектер эшкә чагылдырасызмы? Мәсәлән, эштәге балаларны да җырлатасызмы, аларга да җырлыйсызмы? Җырлыйбыз. Мин балаларга туган телләрне өйрәтәм. Матур бергәләп тә җырлыйбыз. Матур дискотекаларда ясыйбыз. Рәхәт күңелле яшибез. Татар телендә җырлыйсызмы балаларга? Татар телендә дә Ничек җырлыйбыз. балалар татар телендә җырлыйлармы сезләр? Җырлыйлар. Үзегезнең балаларыгыз бармы соң? 2 малаем бар. Без тормыш иптәшем белән 2 малай үстердек. Раилем зур малаем мәктәптә укыганда, колледжларда укыганда, ул җырламый, бейде. Кичкенә малаем Нияз гитарада уйный. Демәк, барыбер иҗатка ниндидер тартылу бар. Нәрсәдер бар, җырларга тели, өйрәнергә тели, гитара түгәрәгенә йөри. Үзегез берәр ничек бәләкәй генә дәресләр бирәсезме соң? Шулай җырларга дип, шулай җырларга дип. Әкрен генә барабыз. Теләге бар икән, демәк, барыбер җырлаячак инде алайса, әйме? Әле безнең кичкенә генә оныбыз да бар, 2 яшь тула. Балалар бакчасына йөри. Бәлкем, аңа да безнең җыр-моң күчәр дип өметләнеп торам. Яхшы, Алла бирсә. Инде тамашачыларыбызга тагын бер җыр тәкъдим итсәгез иде. Хәзер авыл моңы дигән матур җыр җырлыйм әле. Авылымның тирә-ягы, сандугачлары урманы, гүзәллеге туган якның җырга күчә торганы. Авылымның гармун дип, бабайлар җырга салган, күңелле матур көйләре борынгылардан калган. Авылымның гармун дип, бабайлар җырга салган, күңелле матур көйләре борынгылардан калган. Әкияттә сихри кишләр, татлы хисләр уята. Авылымның бар җиһаннар, кабат яшьлеккә кайта. Авылымның гармун дип, бабайлар җырга салган, күңелле матур көйләре борынгылардан калган, борынгылардан калган. Афәрин, рәхмәт бик зур. Инде белгәнегезчә, Сәләтеңнең күрсәт проекты ул безнең бәйге форматында бара. Шуңа күрә инде бүгенге көннән сез катнашучы, моңарчы катнашкан кешеләр сезнең көндәшләр. Безнең тапшыруны караганыгыз бармы? Карап барам. Менә шул катнашучыларга һәм киләчәк катнашучыларга нәрсә әйтер идегез? Беренче чиратта мин телевизор караучыларга, катнашучыларга исәнлек, саулык теләр идем. Дөнья матур, дөнья киң, рәхәтләнеп, матур дөньяда тыныч кына рәхәтләнеп яшәргә, эшләргә, кайгы-хәсрәтләр килмәсен, балалар, оныклар исән сау булсын. Уңышлар сезгә дә, барыбызга да уңышлар. Минем өчен дә, башка катнашучылар өчен дә тавышлар бирегез. Тавышлар бирегез. Рәхмәт. Амин генә диясе кала сезнең теләкләргә, рәхмәт бик зур. Инде сезгә дә Гөлсирин ханым Камалиеваның чыгышы ошаса, тавышларыгызны бирсәгез була. Рәхмәт. Яхшы җырлар тыңлап, җырлап яшәргә сын һәммә безгә дә дигән теләктә Сәләтеңне күрсәт тапшыру тәмам. Эфирда Ильяс Шәяхмәтов иде. Исән-имин булыгыз.